Хайырлы иртә, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышты. Бүген Казан метросы станциялары янында гриппка каршы прививка ясату башланды. Буа районыннан Лисичанск шәһәренә төзелеш материаллары һәм яшелчә тиелгән 2 йөк автомобиле китте. Бакча көне Казан агросәнәгать паркында әнә шул исемдәге күргәзмә фестиваль узды. Көзнең беренче айына сентябрьгә аяк бастык. Озак җәйге еллардан соң мәктәпләрдә укулар башланды. Җәйнең ниндилеге сентябрьдә чагыла дип хак әйткән борынгылар. Синоптиклар фаразы буенча республикада көзнең беренче ае гадәттәгедән кырырак һәм җылырак була. Әбиләр чуагы исә сентябрьнең икенче 10 көнлегеннән дә иртә килми. Бүген 4 сентябрьдә явым-төшемсез, көндез һава температурасы 26 градуска кадәр җылы була. Исегезгә төшерәбез, бу атнада да Татарстанда 7 сентябрьгә кадәр урманнарның янгын куркынычлыгы турында кисәтү гамәлдә кала. Бүген 4 сентябрьдә Казан метросы станциялары янында гриппка каршы прививка ясату башланды. Мобиль вакцинация пунктлары авиатөзелеш, Яшлек, Кәҗә бистәсе, Тукай мәйданы, Җиңү проспекты һәм Дубравна метро станцияларда урнаша. Прививканы көн сайын иртәнге сәгать 8-дән кичке 7-гә кадәр ясатырга мөмкин. Исегезгә төшерәбез, Казан поликлиникаларына Сови грипп һәм Ультрикс квадри гриппка каршы вакциналары кайтарылды. Медицина препаратлары олыларга да, балаларга да яраклы дип хәбәр иттеләр Республика сәламәтлек саклау идарәсендә. Махсус хәрби операция зонасына гуманитар ярдәм республикабызның төрле районнарыннан килә. Бу көннәрдә Лисичанск шәһәренә Буа районыннан төзелеш материаллары һәм яшелчә тиягән 2 йөк автомобиле китте. Ярдәмне туплауда район халкы да, эшмәкәрләр дә булышты. Теманы Буадагы хәбәрчебез Рөстәм Әхмәдуллин дәвам итә. Йөк автомобильләрнең берсенә төзелеш материаллары тиелде. Буалы Илдар Әхмәдуллин шәхси предприятиесе Лисичанска ярдәм йөзеннән такталар алып килгән. Бүгенге көндә агач материаллары андагы җимерлекләрне төзекләндерүдә иң кирәкләрнең берсе. 5 кешелек коллектив моңа кадәр мобилизацияләнүчеләргә дә акчалата ярдәмдә күрсәткән булган. Мне кажется, долг каждого жителя нашего района. Миңа калса ярдәм күрсәтү районда яшәүче һәркемнең бурычы. Эшмәкәр булса да, гади кеше булса да. Икенче автомобильгә авыл җирлектәре һәм фермерлар кеше белән Лисичанск халкы өчен капчык яшелчә тиягәннәр. Бәрәңге, кишер, кәбестә, аш чигендере. Авылларда яшәүчеләр бакчасы сыйыннан бик теләп өлеш чыгарганнар. Капчыклап та, чирәкләп тә китергәннәр. Хәзер әлеге байлыкларны күрсәтелгән маршрут буенча илтеп җиткерәсе автомобильләрнең берсен йөртүче Сергей Темряков алып барачак. Мондый катлаулы озын юлга 4-нче тапкыр чыгуы. Они, конечно, рады, что им помогают. Лисичанск халкы гуманитар ярдәмгә бик шат. Аларның бәләдә ялгыз калдырмауга рәхмәт әйтәләр. Гуманитар ярдәм туплауны һәм озатуны район башлыгы Ранис Камардинов шәхси контроленә алды. Район башлыгы процессны үзе барып күзәтте дә. Благодарю всех жителей, предпринимателей, глав сельских. Барлык яшәүчеләргә, шәхси эшмәкәрләргә, авыл җирлекләре башлыкларына рәхмәт белдерәм. Ярдәм бик тиз арада җыелды. Моннан тыш хәрби операциядә катнашучыларга булышу максатында район штабы да эшли. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Россия президентының Татарстандагы кабул итү бүлмәсендә беренче уку атнасы ата-аналар сораштыруыннан башлана. Бүген мәгариф мәсьәләләре буенча кайнар линия уза. Иртәнге сәгать 10-нан 12-гә кадәр кызыксындырган сорауларга республиканың мәгариф һәм фән министрлыгы вәкилләре җавап бирә. Кайнар линия телефон номеры экраннарда күрсәтелгән. Чыгарылышыбызны Татарстанда нәшер ителүче газета, журналларда игътибарга лаеклы язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Матбугат күзәтү сәхифәсе белән гадәттәгечә журналист Миңназыйм Сәфәров таныштыра. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугаты нинди вакыйгаларны алга сөрә? Журналистларны нинди проблемалар борчый? Бергәләп шул сорауларга җавап эзләп карыйк. Беткән авылны күз алдына китерүче капканы Шәһри Казан газетасы үзенең беренче битенә чыгарып биргән. Газета журналисты Балык бистәсе районындагы бетүгә дучар ителгән улы һәм кышы кадрәк авылларында күргәннәрен тасвирлаган. Юлсызлыктан, эшсезлектән гаҗиз булып, халкы читкә таралган,
Беткән авылларның саны соңгы 20 елда гына да Россиядә 37 меңгә җиткән икән. Китәргә мәҗбүр ителгәннәр әле тагын да буласы. Илдә бүген газ кермәгән, юл салынмаган 95 мең авыл исәпләнә. Хәлләр шулай дәвам итсә, авылга эшләр өчен каладагыларны чиратлаштырып алып кайтырга туры килмәгәй әле. Шундый күңелсез хәл янәшәсендә яхшы хәбәрләр дә бар шөкер. Әлеге вакыйганы Ватан Татарстан беренче битеннән чыгарып биргән. Быелгы белем көне шатлыклы вакыйгадан башланды. Татарстанда беренче сыйныфка 57 мең бала керде. Шуның 20 меңе Казанда. Яңа мәктәпләр төзелә торып та урын җиткерә алмыйлар сабыйларга. Мәктәпләрдә 10-шар беренче сыйныф исәпләнеп, һәр кайсында 30-40 бала тупланган. Булсын, һәр бала үз ризыгы белән туа бит, ләкин бу куаныч та вакытлыча гына дип искәртә белгечләр. Украинадагы хәрби операция нәтиҗәсе закламый үзен кискен сиздерәчәк. Балалар туу күзгә күренеп кимесе икән. Мондый хәлне ничек тә төзәтергә теләптер инде хөкүмәттәгеләр хатын-кызларның йөклелеген өзү өчен дәүләт оешмаларында гына башкарырга тәкъдим ясаганнар. Димәк, дәүләт медицина оешмаларында совет чорындагы кебек психологлар баланы саклап калу өчен бар көчләрен куячак. Димәк, яшерен генә көмән төшерүчеләр дә артачак дигән сүз. Шуңа да бу очракта нәтиҗә белән түгел, аны тудырган сәбәпләр белән көрәшәсе иде. Ватаным Татарстан газетасы журналисты әлеге проблеманың сәбәпләре турында уйланырга чакыра үзенең укучыларын. Газетада күзгә чалынган тагын бер язма күптән түгел генә ил президенты кулыннан алтын йолдыз орденын алган Россия герое Расим Баксиковның әнисе Разия ханым белән ихлас сөйләшү. Бер үзе баланы аякка бастырган хатын ничек итеп батыр егет үстерүнең серләрен ачкан. Батырларның булуы соклану уятса да, андый батырлык күрсәтергә форсат чыкмасыны яхшырак булыр иде. Яу кырларында түгел, тыныч тормышта гына батырлык үрнәкләрен күреп сыкланырга язса дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик. Көз җитүгә авыл хуҗалыгы ярминкәләре башлана. Бу көннәрдә Казан агросәнәгать паркы территориясендәге ярминкә мәйданында бакча көне дип исемләнгән күргәзмә фестивале узды. Әлеге чара республикада бакчачылыкны популярлаштыру, аның белән шөгыльләнүчеләрнең актив хезмәт сөючән икәнен күрсәтү өчен оештырыла. Бакча көне бәйрәменнән Искәндәр Гыймалдинов репортажы. Казан агросәнәгать паркы базасында бакчачы көнен бәйрәм иттеләр. Биредә Лаеш, Питрәш, Югары Услан, Бөектау, Түбән Кама районнары һәм Чаллы шәһәре бакчачылары продукциясенең күргәзмәсе оештырылган иде. Буның әһәмияте беренчедән кешеләргә мөнәсәбәт. Чөнки безнең бакчаларда, ул булса зур шәһәр кырыйларында, Казан шәһәре тирәсендә безнең күп районнар, Чаллы шәһәре тирәсендә күп районнар. Менә бу шәһәр халкы шул исәптән безнең районда бакчачылыкта үзләренең вакытларын үткәрәләр. Гомумалганда менә бу нәтиҗә итте, Таһир Гызнаевич. Миллионнан артык кеше бүген бакчаларда. Без әйтәбез инде, безнең халкыбызның 4тән бире бакчаларда үзләренең вакытларын үткәрә. Фестиваль программасында республиканың коммерцияле булмаган бакчачылык ширкәтләре продукциясе күргәзмәсен, мастер-класслар, бакча кирәк-яраклары, техника, үсентеләр сату ярминкәсен уздыру. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының камера оркестры, вокалистлар һәм фольклор ансамбльләре катнашында күңел ачу программасы каралган иде. Шәһәр кешесенә мичтән чыккан коймак иң тәмле булып сизелә. Менә аның турында инде безгә хәзер сөйләп тә китәчәкләр. Беләсезме, сез менә шәһәр кешесе дисез, авыл кешесенә дә хәзер мичтә пешкән коймак тансык. Чөнки авылларда мичләрне сүтеп бетерделәр. Ләкин менә без җаен таптык. Безнең районда менә шушындый күчмә мичебез бар. Район халкында бөтен бәйрәмнәрдә шушы пешкән коймак белән сөйлибез. Һәм менә Менделеевский бондик ягыннан текле калабызның яшәүчеләрен сыйларга дип алып килдек коймак ясап үзебез белән. Менә авылларда кайткан кешеләргә, менә инде табигатькә чыккан кешеләр өчен рецептурасын әйтеп бетәлем идезме? Безнең бу биш инде бөтен райондагы бөтен бәйрәмнәрдә йөреп чыкты. Бик сорыйлар кеше катнап ашыйсылары кирәк. Җылымса су, чүпрәдә җылымса суны булгатасында зәрәт писүк, тоз, күкәй. Менә сәгать 3тә куйган идек, без юлда 3 сәгать булдык. Килүгә безнең инде уже кабарып куйган. Чара Татарстан Республикасында бакчачылыкны һәм яшелчәчелекне популярлаштыру максатында үткәрелә. Фестиваль бакчачының актив хезмәт сөючән, сәламәт яшәү рәвеше алып баручы кеше буларак уңай образын булдыруга юнәлдерелгән.
Чарада Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җәбәров катнашты. На самом деле, хочется сказать, что садоводы для нас это те люди, которые превращают обычную землю, обычную территорию в процветающий сад. Чынлыкта бакчачылар гадәти җирне чәчәк атучы бакчаларга әйләндерүче кешеләр дип әйтәсе килә. Бүгенге көндә безнең республика бакчалары искиткеч хәлдә. Күптән бу территориялар предприятиеләрнеке иде. Әмма соңгы 10 елларда бакчалар хуҗасыз калды. Тик 2017 елдан без бу бакчаларның торышын төзәтергә тырышабыз. Сады, так скажем, остались. Шунда ук республиканың бакчачылык ширкәтләре рәисләренә күп еллык нәтиҗәле хезмәтләре өчен Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының рәхмәт хатлары тапшырылды. Искәндәр Гамалдинов, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары. Авыл хуҗалыгы темасын дәвам итәбез. Бүген республика аграриялары шикәр чигендере җыю белән мәшгуль. Бу эшкә беренчеләрдән булып Зәй районы кереште. Һава торышының яхшы торуы эшне туктатмыйча алып барырга мөмкинлек бирә. Бүгенгә татлы тамыр ничә гектарда җыелган? Зәй кырларыннан хәбәрчебез Әдилә Борханова репортажы. Зәй шикәр агрофирмасында шикәр чөгендерен алу эше бара. Биредә татлы тамырны 2600 гектар мәйданда үстергәннәр. Һава торышының үзенчәлекле булуына карамастан барлык агротехник чаралар хисабына гектарыннан 280-300 центнер уңыш чыга. Менә кичә башлау көнендә үк нормага керештек. Бөтен агротехник ниләр үтәлә, әйбәт кенә алып башладык. Җылның чәчүе дә, коры торуына да карамастан жылына кары яхшы урожай көтелә, 300 центнерга хәтле. Ропа комбайннары артыннан күзе ярым икендәрнең чагыштырмача коры торуы эшне туктатмыйча алып барырга мөмкинлек бирә. Куәтле техниканы тәҗрибәле механизаторлар иярли. Шәйхнур Миникаев моңа кадәр икмәк суктыруда катнашты. Хәзер исә чөгендер алу комбайнына утырган. Корылыктан соң әле корылык кына дип әйтергә алмый. Чөгендерләр матур гына тикшереп чыккан. Аның бит әле салкын да тиде, кырау төште. Менә чөгендерләрне барыбер аларга карамастан чөгендер нормальный. Бу ел шикәр чөгендеренең уңышы яхшы, татлы тамыр өлгереп җиткән. Санаулы минутлар эчендә басу уртасында чөгендер тавы барлыкка килә. Район басу кырларында шикәр чөгендере барлыгы 8800 гектар мәйданда чәчелгән. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Татарстан яңалыклары, Зәй районы. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Узган елда Татарстан Республикасы бал җитештерү буенча алдынгы төбәкләр бишлегенә керде. Быел да бал уңды умартачылар. Бу көннәрдә Апаста районның иң оста умартачылары җыелды. Иң тәмле бал дип исемләнгән бәйгедә барлыгы 22 умартачы катнашты. Умартачы иң борынгы һөнәрләрнең берсе, аны кешелек белән бер яшьтә диләр. Буыннан буынга күчеп, безнең көннәргә кадәр килеп җиткән. Иң тәмле бал кемнеке? Апасының яр буенда иң оста умартачыларны җыеп, иң-иңнәрне билгеләделәр. 14 яшьтән заниматься, почти 50 ел кыртлар белән. Миңа күчкән инде ул минем әнинең әтисеннән, минем бабайдан. Бабай бик знаменитый пчеловод булган. Чарага килгән һәрбер кеше тәкъдим ителгән балларны авыз итеп, ошаганнарына билге куя барды. Умартачылык белән мин туганда безнең уже умарта бар инде, әти сугышка киткәндә уже бер баш умартасы була әтинең. Шуннан бирле без умартаны бетермәгәндә һәм анда дәвам итәбез. Һәрбер кеше үз тавышын биргәннән соң нәтиҗәләр чыгарылды. Умартачылар бәйгесендә 3нче урында Апастан Рифкат Авзалов, 2нчедә Динар Гыймадиев, 1нче урынга һәм күчмә кубокка Иске Әнәле авылыннан Ирек Салаватуллин лаек булды. Пчеловодство белән бер 9 ел шөгыльләнәм. Әйбәт кенә инде. Үзеңнең продукцияңны шулай мактагач, күңелгә әйбәт. Ләйлә Зайнуллина, Гөлнара Сыңгатуллина, Гадел Галиев, Татарстан яңалыклары, Апас районы. Чыгарылышыбызны мәдәни тормыш сәхифәсе белән дәвам итәбез. Игътибарыгызга бу атнада буласы чаралар афишасын тәкъдим итәбез. Хәерле иртә, эфирдә мәдәни тормыш сәхифәсе, сезнең белән мин Динә Нишмәдинова. Кызның беренче айына сентябрьгә да аяк бастык. Күптән түгел белем көне дә булып узды. Һәм шул уңайдан музейларда шактый яңа күргәзмәләр ачылды. Бу атнада Казан һәм Төбәк театрларында нинди спектакльләр уйнала, нинди күргәзмәләр ачыла? Әйдәгез бергәләп барлыйк.
Милли музей укуда күргәзмәсенә чакыра. Каурый каләм, дәфтәрләр, көндәлекләр, мәктәп портфельләре. Булар барысы да совет чырын чагылдыра. Күргәзмәнең төп бизәге совет укучысының формасы булып тора. Килгән кунаклар мәктәп парталары артына да утырып карый ала. Күргәзмә 29 сентябрьгә кадәр дәвам итә. Бишенче сентябрь көнне Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында үткәрелгән 19-нчы Казан халыкара мөселман киносы фестивале ачылу тантанасына чакырып калабыз. Аяз Гыйләшев исемендәге Чаллы Татар дәүләт драма театрында Диләфрүзгә 4 кияү спектакле. Авылның 4 егете дә гүзәл Диләфрүзнең йөрәген яуларга җыена. Ә менә кыз үзе аларның кайсысын сайлар? Комедия Туфан Миннуллинга хас нечкә юмор белән сугарылган, күңелле, дәртле җырлар белән үрелеп бара. Мәхәббәт сире турында сөйли. 6 сентябрь көнне Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында «Хуш авылым» документаль спектакль уйнала. Спектакль авыл клубында башланып китә. Анда кичләрен гөрләп яшәүче авыл халкы җыйнала. Берегалар нинди максат белән килә? Бу турыда спектакльне карап белерсез. Ул бит авыл физик яктан түгел, авыл бит ул өйләр түгел, кешеләр һәм кешеләрнең ничектер авылның тарихы диләр, ул бит авылның тарихын тоже кешеләр ясый һәм гомумән миңа ул кешеләрнең тарихлары кызык булды. Авылның үткәне, бүгенгесе һәм киләчәгенә төшенәсе килде. 7 сентябрь көнне Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры балалар өчен Камыр Батыр әкиятен күрсәтә. Карт белән карчыкның камырдан уллары туа. Бу сәер балага Камыр Батыр дип исем кушалар. Малай башка балалар белән уйный башласа, аларны имгәтә. Шул сәбәпле камырны авылдан куалар. Дәвамын спектакльне карап белерсез. Камыр Батыр маҗараларын тәкъдим итә. Татар халык әкиятләрендәге каһарманнар бүгенге көндә үз урыннарын таба алырмы? Нәни тамашачыларыбызны яңа сулышлы татар әкиятен карарга чакырабыз. Язучы, тәрҗемәче Шәриф Камал яшәгән, иҗат иткән музейга чакырабыз. Биредә татар әдәбияты классигының шәхси әсбаплары күрсәтелгән. Язучы әлеге йортта 1928 елдан алып 1942 елга кадәр яшәгән. 1950 елда йорт музей исемен йөртә башлый. Бу атнага мәдәният дөньясына кагылышлы яңалыклар шулар иде. Мин Динә Нечмәдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Чыгарылышыбызны татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган сәхифә белән дәвам итәбез. Бүген сүз Татарстанның халык язучысы, драматург, публицист Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Гариф Ахунов турында. Аның иҗаты әдәбиятта аерым урын били. Һәр әсәре халыкның үзе турында. Исән булса, сентябрьдә Гариф Ахуновка 98 яшь тулыр иде. Күренекле язучының иҗаты һәм тормышы белән тулырак Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты директоры, профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев таныштыра. Татарстан Республикасының халык язучысы, җәмәгать эшлеклесе Гариф Ахунов 1925 елның 18 сентябрендә элекке Арча кантоны Өчиле авылында крестьян гаиләсендә туа. 1947 елда Арча педагогия училищесын тамамлап, Казан университетының татар теле һәм әдәбияты бүлегенә укырга керә. Аны 1952 елда уңышлы тамамлап, 1956 елга кадәр Совет әдәбияты журналында эшли. Университетта укганда әдәби әсәрләр яза башлый. Газета, журналларда очерклар, рецензияләр, әдәби тәнкыйть мәкаләләрен бастыра. 1957 елда Гариф Ахунов Әлмәт шәһәренә күченә. Нефт төбәге кешеләренең көндәлек тормышын һәм хезмәт казанышларын якыннан өйрәнә. Нәтиҗәдә Хәзинә һәм Хуҗалар исемле романнарын иҗат итә. Гариф Ахуновның бу дилогиясе 1960 елларда татар прозасына яңалык алып килгән. Аны яңа тормыш материалы һәм яңа геройлар белән байыткан әсәр буларак бәйләнә. Бигрәк тә Хәзинә романы популярлык казана. Рус теленә тәрҗемә ителеп, кат-кат басыла. Татарстан нефтчеләрен бөтен союз аренасына алып чыга. Свердловск киностудиясендә 1977 елда «Клад» исемле нәфис фильмда эшләнә.
1983 елда Кәрим Тинчурин исемендәге татар драма һәм комедия театры аны сәхнәләштерә. Гариф Ахуновның тормышында әлмәт шөрә әдәби иҗат казанышлары белән генә түгел, иҗтимагый активлыгы белән дә игътибарга лаек. 1963-65 һәм 67-68 елларда ул ТССР Язучылар берлегенең Әлмәт бүлеге җаваплы сәркәтибе була. 2 тапкыр Әлмәт шәһәр советына депутат итеп сайлана. 1968 елда әдип Казанга кайта. 1971-74 елларда Казан утлары журналының баш мөхәррире. 74-84 елларда ТССР Язучылар берлеге идарәсе рәисе. Бір үк вакытта 1975-84 елларда РСФСР Язучылар берлеге сәркәтибе вазифаларын башкара. 1973 елда Хазина романы һәм Шикләвек төше повесте өчен Гариф Ахунов ТССРның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә лаек була. Күләмле әсәрләреннән Ардуан Батыр документаль повесте, Йолдызлар калка повесте, Идел кызы дилогиясе, Гомер юлы, Тимирханның күргән кечергәннәре дигән документаль повестлары игътибарга лаек. Утлар яна учакта пьесалар җыентыгы укучыларга билгеле. Язучының күп әсәрләре төрле телләргә тәрҗемә ителгәннәр. Күбесе театрларыбыз тарафыннан сәхнәләштерелгән. Ул шулай ук Шәриф Камалның Акчарлаклар повесте буенча инсценировка авторы. Шолохов, Островский, Макаренко, Закруткин әсәрләрен татарчага тәрҗемә итүче. Әдәбият өлкәсендәге казанышлары һәм иҗтимагый тормыштагы актив эшчәнлеге өчен Гариф Ахунов хезмәт кызыл байрагы, халыклар дуслыгы орденнары белән бүләкләнә. 1985 елда РСФСРның атказанган сәнгать эшлеклесе, 1993 елда Татарстанның халык язучысы дигән мәртәбәле исемгә лаек була. 1998 елдан Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясының шәрәфле әгъзасы. 1974-84 елларда СССР Югары Советы депутаты. Гариф Ахунов 2000 елның 4 июнендә Казанда вафат була. Туган ягы Арча зиратында җирләнә. Ләкин безнең заман менә шундый булды, безгә картаярга мөмкинлек юк. Татар халкының 1000 еллык тарихын, аның мәдәниятен, аның культурасын, аның әхлагын, аның намусын, аның барлык матурлыгын, җылаларын, гореф-гадәтләрен саклап барырга тиешлебез без. Менә бу Тукай фильмен куюның максаты да шунда. Халыкка аның зурлыгын, аның матурлыгын, аның бөеклеген аңлату. Гариф Ахуновның исемен мәңгеләштереп, Арчаның Язучылар аллеясында язучыга бронзадан бюст куелган парк аның исемен йөртә. Казанда һәм Әлмәттә ул элек яшәгән йортларга мемориаль такта эленгән. Казан, Әлмәт, Арча, Укмарада язучы исеме белән урамнар аталган. Әлбәттә, Гариф Ахунов исемендә әдәбият тарихы музее эшли. Арча районы элекке кече Өчиле авылы янында хәзер авыл юк, Ахун шишмәсе бар. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Берничә минуттан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Бүген студияда кунакта Риваят этно төркеменең җитәкчесе Руслан Габитов була. Ә мин Чулпан Амери сезгә хәерле имин көннәр теләп бүгенгә сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.